7-сінен 8-ші майның күнінде таң атқан вақытта, ертеңгі яқта сағат ярым ішінде біздің Курган өлкәсі Шадринск районы Ишкен Йылдыз ауылы янгын шығып бір мәшіткені қалды. Бүгінгі күнде әлбәтте 1000-ге яқын кішілік болған ауыл, сіз көз алдына кетіріңіз, ол 400-ге яқын қожалық деген сөз ол шушы бір мезгілде янды. Әлбәтте бұл зур фажиға шул вақытта бұл белгілі бір сынауда. Біз қазір мәчетте, мұнарада мәчеттің қабатынан кетті от. Бұл Маркашал деген біздің урамны бес бітірді. Біздің буквально 20 метр мәчеттен алдында тұқырады. Алхамдулилlah мәчет біздің қолды үйлері. Бұл қабатларын сохранили бұл үйді. Где-то бір ауылның где-то бір 10-15% может болғалы бұл үйлер. Бұл тарихи бір ауыл. Татар этнографиясында Ишкен татарлары деген айрым термин де бар. Ол бір түркімне көрсетіп тұрған. Бұл бек үзенчәлекле түркім. Алар анда инде һәр хәлдә 16-нчы гасырда ошында яшәгәннәр. Бераз гына анда Сибир татарларының йогынтысы да бар. Бәлки көньяк тарафына килгән төркемнәр дә калганнардыр дигән фикерләр буенча бу Сибир ханлыгының шикләрендә булган авыл дигән фикер дә бар шундай. Элек-электән алар шунда йомышлы татарлар хезмәтен үтәгәннәр. Алар анда теге башкорт мишар гаскәрләрендә дә булганнар, крепостьта хезмәт иткәннәр, ягъни булар теге служилы татарлар. Һәм тарихи документларда алар турында мәгълүматлар күп сакланган. Мин кереп бергән вакытларда бу нык кына аякта тора торган авыл иде. Анда ислам диненең йогынтысы да әйбәт кенә таралган иде. Шуңа күрә мин уйлыйм инде бу халык яңадан күтәрелер дип, әмма билгеле хәзер аларга авыр вакыт җитте. Ветровки 4 штуки, брюки 13 штук, шорты 8. Гуманитар ярдәмгә без штаб төзегәннән соң, игълан бирү белән хәбәр иткәннән соң, безнең конгрессның ишекләре ябылмады, халык гуманитар ярдәмне китерә һәм безнең әлеге штабны Курган өлкәсендә үзебезнең Курган татарлары конгрессы рәисе Марат Юнусов җитәкли, Әхмәдулла хәзрәтебез бар, абыебыз бар, безнең Ишкен авылының үзендә матди ярдәм белән, гуманитар ярдәм белән бер рәттән әлбәттә Татарстанның, бөтен дөнья татар конгрессының татарларының бу мәсьәләдә битараф булмыйча читтә калмаганын исбатлаучы төп фактор бу, һәм аларга ул әлбәттә көчләр дарман бирә, һәм менә шушы татар факторының көчле булуы бу татар авылының янәдән югалмыйча торгызылуына бер сәбәпче булачак. Ул авыл төзекләндереләчәк, менә азык-төлек белән, кием салым белән бер рәттән инде алар хәзер безгә аерым мөрәҗәгатьләр итәләр, безгә аерым төзелеш материалларын, төзелеш инструментларын җибәрегез, бу нәрсә турында сөйли. Әлбәттә бу авылның алар яңадан бергәләшеп, бердәм булып мәхәллә белән яңадан торгызырга теләүләре, бу безне әлбәттә шатландыра. Безнең халкыбыз милли бәйрәмнәребездә, җыеннарыбызда, форумнарыбызда гына түгел, менә мондый фаҗигале вакыйгада да, тормыш сынауларында да берләшеп, бергә булып, бу эшне бер йодрык кебек башкара алалар. Мин бу авылны да, бу якларны да беләм, чөнки алар минем ничә еллар инде календарьларымны, китапларымны, Коръәннәремне бөтенесен соратып алалар. Анда Әхмәдулла хәзрәт бар. Әхмәдулла хәзрәт хаҗи үзенең туган авылы өчен инде Ишкен өчен үлеп тора торган бер кеше. Һәм Аллаһның рәхмәте күңелемдә сразу нәрсә җибәрергә, нәрсә дип. Бүген төне буе уйлап яттым. Минем Коръәннәрем яндым икән. Минем китапларым да янгандыр дип күземә яшьләр килде дә китапларымны җыеп, Коръәннәремне җыеп китердем. Һәм Аллаһның рәхмәте менә Әхмәдулла хәзрәткә тапшырып исән сау итеп җиткереп мәчеткә куеп, шунда укый башласалар, һәм безнең элемтәләр тагын да ныгысын иде. Һәм бу элемтәләребез, менә без бу китапларны аларның яңа йортларына, ит уйларына тапшыра алсак иде. Аларга баргач,
үзләре карап тикшереп ятмасын өчен бүлгәләп җибәрәбез. Азыкларны аерым бер коробкаларга, киемнәрне аерым бер коробкаларга, урын җире әйберләрен кирәк алар аерым бер коробкага, һәр берсен аерым тутырып, язып, тышына ныклап, төреп, әзер итеп җибәрәбез. Менә Аллага шөкер, кызларыбыз, егетләребез халыктан җыелган ярдәмнәрне хәзер тартмаларга тутыра. Бүген беренче фура, Алла бирсә, без аны тутырып, фаҗига булган җиргә, Йолдыз авылына, Эчкене авылына юллаячакбыз. Ләкин әле бу ярдәмнәр дәвам итәчәк. Хәзердә менә шалтыратулар бар, районнардан, Казан халкыннан да, башка төбәкләрдән дә алып килергә теләк белдерүчеләр. Без әле киләчәктә дә булай дәвам итәчәкбез. Һәм инде бу юлланган әйберләрнең, ярдәмнәрнең андагы милләттәшләребезнең кулына барып эләгүен дә без контрольдә тотачакбыз. Андагы милли оешмабыз ашада, мәчетләребез ашада, алла бирсә, һәр берсе, һәр бер ярдәм, һәр бер матди ярдәмдә тиене тиенгә үзебезнең халкыбызга барып ирешәчәк.